Muhterem kardeşler, Müslüman tuğanlar, hem Tataristan Yeni Gasır televizyonun karışı tamaşaçılarımız. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuh. Turmuşuğuzga iminlik, rahmet hem bereket dileybiz. Bugün Kurban Gayeti. Sizni ulug bayram bilen tebrikleybiz. Доброе утро, уважаемые телезрители! Мир вам, милость Всевышнего и Его благословения! Мы начинаем прямую трансляцию Курбан-Байрам из Галиевской мечети Казани и поздравляем всех верующих мусульман с этим светлым праздником. Bayram ruhu her yurtta bulsun. Tataristan Yeni Gasır televizyon kanalı Kurban Gayeti şaraların turudan-turu translatsiyali. Әлеге mümkünlük sebeple bar dünyaga sibilgen Tatar Müslümanı milli vatanının merkezi Kazandağı Kurban Gayeti şaraların küzete ala. Hazırgi minutlarda sizni Tataristan'ın tarihi ibadethanesi, eski Tatar bistesinde ornaşkan Galiyev meşitinden selamlıyız. Biri de Kur'an yangırı. به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
центре Казани звучат аяты из священного Корана. Их читает хафиз, знаток Корана Саид Камаль Суенов. 18-летний казанец знает весь Коран наизусть. Его он полностью выучил в 15 лет. Саид Камаль Суенов учился на курсах при университете Аль-Азхар в Египте, в Мадрасе в Турции. В данный момент является шакирдом муфтия Татарстана Камиля Хазрата Самигуллина, у которого получает иджазу по Корану. Напомним, что иджаза — это разрешение, дозволенность обучения знаниям, полученных по непрерывной духовной цепочке от пророка Мухаммада и полученных от своего наставника по цепочке. Утро праздника во всех мечетях Татарстана начинается с коранических аятов. Знатоки Корана их читают сразу после утренней молитвы. Эта прекрасная традиция сохранилась и в Галиевской мечети. В эти минуты в залах исторической мечети звучат аяты из суры Ясин. Эта сура была ниспослана пророку Мухаммаду в Мекке. О достоинстве этой суры пророк Мухаммад, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: «Сура Ясин — сердце Корана». Один из величайших ученых ислама, имам Аль-Газали, писал, что, вероятно, одна из причин, по которой сура Ясин названа сердцем Корана, заключается в том, что судный день и воскрешение описаны в ней очень подробно и красноречиво. Благодаря нашей трансляции у всех нас есть возможность насладиться профессиональным чтением священного Корана. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جود من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون Гаетләрне трансляцияләү безнең тамашачыларыбызга тарихи мәчет белән якыннанрак танышу мөмкинлеген бирә. Галиев мәчетенең эчке бизәлеше бик тыйнак. Биредә Аллаһка гыйбадәткә килгән мөселманның игътибарын бер нәрсә дә читләштерми.
Инде кулларны дугага күтәргәч, карашларыбызны өскә төбәгәч кенә, дүрт яклы диварның чәчәкләр үрелеше белән тоташканын күрергә мөмкин. Гомуми планда сез бу чәчәкләрне күрәсез түшәм астында. Әле генә аны аерым күрсәтте безнең режиссерыбыз. Бу бизәкләр 2015 елга төгәлләнгән төзекләндерү эшләре барышында табылган һәм белгечләр фикеренчә, революциягә кадәр мәчет бизәлеше шундый булган. Чәчәкләр үременең бер өлеше элеккеге буяулары белән калдырылган һәм аларны гыйбадәтханәнең беренче залына керү ишеге өстендә күрергә була. Менә инде хәзер Татарстан Яңа гасыр телеканалы ашада күрдек дияргә мөмкин. Кабат бәйрәмебезнең иң ахәңле өлешенә күчәбез. Коръән аятләрен Сәйид Камал Сөйенов укый. Тыңлап гыйбрәтләник, хозурланыйк. Кардәшебез Ясин сүрәсен укый. Татар халкы йөрәгенә якын, күңеленә хуш килгән бу сүрәдә Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям җир йөзенә Аллаһның илчесе буларак җибәрелүе хакында бәян ителә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның хадисләренә нигезләнеп, кайбер галимнәр әлеге Ясин сүрәсен уку Аллаһның ярдәме белән авыр хәлләрне җиңеләйтә, каршылыкларны уңай якка үзгәртә дигән фикерен җиткерә. تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون. Уважаемые телезрители, сегодня весь мусульманский мир отмечает один из двух главных праздников ислама – Курбан-Байрам, праздник жертвоприношения. Он связан с окончанием паломничества в Мекку. В этом году Королевство Саудовской Аравии принимает лишь тех мусульман, которые находились на его территории. Всего около 60 тысяч верующих совершают хадж в этом году. Причем стоит отметить, что допустили к совершению паломничества только вакцинированных. Все мы понимаем, что это связано с пандемией коронавируса. Также стоит отметить, что не во всех мусульманских странах совершаются коллективные праздничные намазы. Например, в Марокко, Тунисе, Мавритании и Омане совершение праздничного намаза в мечетях отменено по санэпидемиологическим соображениям.
إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء Азан, намаз һәм Коръән укылышы, Аллаһ йортлары тормышының аерылгысыз өлеше. Алардан тыш мәчетләрнең көндәлек тормышы әлбәттә тулы булмый. Бүген Корбан гаетендә Аллаһ сүзләрен хафизларның макам белән укуы бәйрәм рухын тагын да арттыра. Иман яктылыгы белән яшәүче йөрәкләрне дәвалый. Хафиз Сәйид Камал Сөенов Коръәннең Ясин сүрәләрен укуын дәвам иттерә. Искәртеп узам, Татарстан Яңа гасыр телевизион каналлары Галиев мәчетендәге гаит чараларын күрсәтә. إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين
وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Кардашыбыз Сәйд Камал Сүйенов Коръән укуын төгәлләде. Галиев мәчетендә бәйрәм вагазы вакыты. Аны Татарстан мөфтие, Республика мөселманнары дини нәзарәте рәисе мөфти Камил хәзрәт Сәмигуллин алып бара. Барша галәмнәрне юктан бар кылучы, шул галәмнәрне тәрбия кылып, һәм үзенең төрле нигъмәтләре белән бүләкләп торучы Аллаһу субханаһу ва таалагә хәмд саналарыбыз, улуглауларыбыз булса иде. Безне хак юлга күндерүче, баршаларыбызга иң күркәм үрнәк булучы, сөекле, нурлы Пәйгамбәрбез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә барлык сахабаларына күңелләребезнең түрләреннән чыккан сәламнарыбыз, салават шәрифләребез һәм һәр төрле изге дуаларыбыз ирешсә иде. Аллаһу Тәаләнең шиксез рәхмәтенә һәм ризалыгына ирешергә өметләнүче, Корбан гаетен зарыгып сагынучы һәм зурлап бәйрәм итүче мөхтәрәм дин кардәшләрем, сезне динебезнең иң күркәм сәламе белән сәламлыйм. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатух. Газиз дин кардәшләрем, бүген без сезнең белән бөек бәйрәм Идул Адха Курбан гаетен каршы алабыз. Мин һәр кайсыгызны шушы мукаддәс бәйрәм белән ихлас күңелдән тәбрик итәм. Аллаһ Раббыбыз бу изге көндә укыган намазларыбызны, шалган курбаннарыбызны, кылган изге гамәл гыйбадәтләребезне кабул итеп, барыбызны да җәһәннәм газабыннан коткарып, үзенең җәннәтләре белән бүләкләсә иде. Кадерле дин кардәшләрем, ин элек сезгә Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Нургали улы Миннихановның тәбрикләвен җиткерергә рөхсәт итегез. Кадерле татарстанлылар, хөрмәтле ватандашлар, шин йөрәктән сезне изге Корбан гаете Идул Адха белән тәбрик итәм. Бу көнне һәрбер мусульман иманлы күңелен һәм уйларын изге Мәккәгә юнәлтеп, Пәйгамбәрбез Ибраһимга һәм барлык мөэминнәргә хак юлны күрсәткәне өчен мәрхәмәт иясе Аллаһ Тәаләгә ихластан дуалар кыла. Корбан бәйрәме рухи һәм әхлакый пакълану һәм хәерле эш гамәлләр вакыты. Раббыбыз рәхмәте белән мусульманнар тарафыннан башкарыла торган бәйрәм йолаларына тирән мәгънә салынган. Коръәни Кәримдә әйтелгәнчә, Корбанга шалынган терлекнең Аллаһ Тәаләгә итләре, каннары да ирешмәс, ләкин сезнең тақвалыгыгыз ирешер. Аллаһ Тәалә аларны сезгә буйсындырды. Сезне хидаяткә күндергәнгә күрә Аллаһ Тәаләне сез улыгласын өчен. Шулай итеп, яхшылык кылучыларны шатлык белән куандыр. Әлеге бөек хакыйкатькә таянып, дөньядагы миллионлаган мусульман бу мукаддас көннәрдә якты хисләрен, сөенечләрен әйләнә тирәдәгеләр белән уртаклаша, мохтаҗларга юмартларча ярдәм күрсәтә. Төрле милләт һәм дин вәкилләре тыныч һәм тату яшәгән, нәтиҗәле хезмәттәшлек иткән хәзерге Татарстанда мусульманнарның, христианнарның һәм яһудиләрнең дини тормышында күренекле вакыйгалар үзара үрәлеп бара. Республикабызда һәр шак рухи берләшү, аңлашу, дустаны аралашу шартларында уза торган Корбан бәйрәменнән соң күп тә үтмәстән без православ соборының ачылуы шаһиты булачакбыз. Зур тарихи дата Идел Булгарстанның ислам динен кабул итүенә 1100
100 ел тулуыны зурлап билгеләп үтү уңаеннан 2022 ел Татарстан һәм бөтен Россия мусульманнары өчен аеруча истәлекле булачак. Республиканың мусульман өммәте һәм мөхтәрәм ватандашларыбыз бу тантананы әзерләүдә һәм уздыруда актив катнашырлар дип ышанам. Курбан гаете һәммәбезгә тагын да игелеклерәк эшләргә җилкәндерсен, матур өметләр һәм күңел күтәренкелеге бирсен. Сезгә бәхет, сәламәтлек, иминлек телим. Аллаһ безне рәхмәтеннән ташламасын. Бәйрәм мөбарәк булсын. Татарстан Республикасы президенты Рустам Нургали улы Минниханов. Сегодня праздничную церемонию в Галиевской мечети проводит муфтий Республики Татарстан Камиль Хазрат Самигуллин. Камиль Хазрат только что передал слова поздравления президента Республики Татарстан Рустама Нургалиевича Минниханова. В своем обращении президент Республики Татарстан от всей души поздравил татарстанцев с благословенным праздником жертвоприношения Курбан-Байрам. Он напомнил, что особым содержанием для мусульман Татарстана и всей России будет наполнен следующий, 2022 год, который пройдет под знаком празднования исторического юбилея тысячелетия принятия ислама в Волжской Булгарии. И в конце обращения президент Республики Татарстан сказал: пусть же нынешний Курбан-Байрам в еще большей мере подвигнет всех нас на богоугодные дела, вселит в каждого веру в лучшее и жизненный оптимизм. Сердечно желаю вам мира, счастья, здоровья и милости Всевышнего. С праздником! Ягъни Раббыбызның мохтаҗлары өчен аш мәҗлесе. Татарстанда байлар да, ярлылар да барысы да Курбан гаетен көтеп алалар. Чөнки алар өчен ул шәфкать, ярдәмләшү һәм юмартлык бәйрәме. Юмартлык мусульманнар өчен Коръәндә фарыз кылынган һәм Пәйгамбәребезнең сөннәтендә макталган. Bir hadiste bulay eytele. Es-sahiyyu qaribun minallah, qaribun minal cenneh, qaribun minan nas, ba'idun minan nar. Wal-bakhilu ba'idun minallah, ba'idun minal cenneh, ba'idun minan nas, qaribun minan nar. Şik de yok. Юмарт кеше Аллаһыга, кешеләргә вә җәннәткә якын, җәһәннәмгә ерактыр. Саран кеше Аллаһыдан, кешеләрдән һәм җәннәттән ерак, җәһәннәмгә якындыр. Курбан сүзе гарәпчәдән якынаю дип тәрҗемә ителә. Ягъни Курбан бәйрәмендә гает намазларын укып, Аллаһ ризалыгы өчен курбаннар шалып, аларны мохтаҗларга таратып, без Аллаһының әмеренә буйсынабыз, насип иткән нигъмәтләре өчен рәхмәт белдерәбез һәм шулай итеп, аның ризалыгына якынаярга тырышабыз. Моны башкача тагын тугрылык дип тә әйтәләр. Курбан бәйрәме безгә Аллаһ Тәгаләгә тугрылыгыбызны исбат итәргә булыша. Ихласлык һәм гыйбадәт аша гына түгел, мал-мөлкәтне курбан итү аша да. Шуңа күрә бүген тугрылык һәм хыянат турында сөйләшик әле. Тугрылык мусульман кешесе өчен иң мөһим сыйфатларның берсе. Исламның 8 очлы йолдыз символын хәтерлисезме? Аның исеме Руб әл-Хизб. Нәрсә аңлата ул? Мусульман кешесенең 8 төп сыйфатын: мәрхәмәт, йомшаклык, сабырлык, Раббыга шөкер итә белү, юмартлык, гаделлек, сер тоту һәм тугрылык. Күрәсез, тугрылык шушы бөек сыйфатларның берсе. Тугрылыкның нинди төрләре була? Ачыклап китик әле. Мусульманда 5 төрле тугрылык булырга тиеш. Беренче чиратта Аллаһыга һәм Коръәнгә, Пәйгамбәребезнең сөннәтенә, өммәткә һәм ватанга, гаиләгә, әманәткә һәм биргән вәгъдәгә. Әйдәгез, Аллаһыга тугрылыктан башлыйк. Ул нидән гыйбарәт? Һәр эштә һәм гамәлдә бер нигә карамастан Аллаһының васыятләренә таянудан һәм аның сүзләреннән чыкмаудан. Шундый тугрылыкның ачык мисалы Ибраһим алейхиссалам. Ул дөньяда булмаган, кеше аңа сыйдыра алмаган, изге Коръән китабында мәңгелеккә сакланып калган һәм буыннан буынга сөйләнә торган олы тугрылык үрнәгән күрсәтә. Ибраһим алейхиссалам Аллаһ Тәгаләнән сынавын үтәп, аңа үзеннән тақвалыгын һәм шиксез иманын күрсәтеп, Халилуллаһ,
ягъни Аллаһның дусты дигән олы исемгә лаек була һәм Корбан гаетен уздыруга сәбәп тудыра. Хәтерлисезме аның тарихын? Ибраһим алейхиссаламның балалары булмый. Ул үзенә тақвалы нәсел дәвамчыларын сорап күп дуа кыла. Ир бала туса, хәтта аны Аллаһ ризалыгы өчен курбан итәргә назар әйтә. Аллаһ Тәала аны дуасын кабул итеп, бала белән олы яшькә җиткәч бүләкли. Балага Исмагыйль дип исем кушалар. Еллар уза һәм Исмагыйль үзенең әтисенә терәк һәм таяныч булырлык яшькә җитә. Ибраһим исә әйткән назары турында оныта, ләкин көннәрдән бер көнне аңа әйткән вәгъдәсен исенә төшерәләр. Ул төш күрә. Аңа Аллаһның әмере белән үз улын курбан итәргә боерыла. Инде нишләргә? Коръәндә булай диелә. Әстәгъиҙу билләһ. فَلَمَّا بَلَغَ مَعَهُ السَّعْيَ قَالَ يَا بُنَيَّ إِنِّي أَرَى فِي الْمَنَامِ أَنِّي أَذْبَحُكَ فَانظُرْ مَاذَا تَرَى قَالَ يَا أَبَتِ افْعَلْ مَا تُؤْمَرُ سَتَجِدُنِي إِنْ شَاءَ اللَّهُ مِنَ الصَّابِرِينَ. Ул аның белән бергә эшләрендә тырышлык куюга җиткәч, атасы аңа: "Эй улым, һичшиксез мин төшемдә сине шалганымны күрдем. Син ни уйлаганыңны кара" диде. Ул: "И әтием, сиңа әмер ителгән нәрсәне һич уйлап тормыйча үтә. Иншааллаһ, мине сабыр итүчеләрдән табачаксың" диде. Күргәнегезчә, Исмаил алейхиссалам Аллаһка тәвәккәл кыла, аңа таяна, ышана, Ходай язган язмышны бер сүзсез кабул итә. Курбан китерергә кирәклеге турында ишеткәч, атасына карата мәхәббәтен җуймый, аның хәленә керә, аның теләгенә күнә. Ничек кенә кыен булса да, атасына да, Аллаһыга да тугры кала. Ибраһим алейхиссалам Раббыны шуның кадерле ярата ки, хәтта иң кыйммәтле, күптән көтелгән һәм иң якын кешесен курбан итәргә әзер була. Димәк, шулай кирәк. Раббым миннән яхшырак белә. Ул миңа күтәрмәстәй сынау җибәрмәс, зулым итмәс, зыян китермәс, ди Ибраһим алейхиссалам. Ул минем күңелдә булганнарны белә һәм күрә, миңа шул җитә ди. Һәм пәйгамбәр дөрес эшли дә, чөнки Раббыбыз беркемнең дә, бигрәк тә кешенең курбан булуына мохтаҗ түгел. Аңа бары тик безнең тақвалыгыбыз кирәк. Шуңа күрә Ибраһимның шушы ихласлыгы һәм тугрылыгы өчен Ходай Тәгалә Исмагыйльне хайван белән алыштыра. Курбан гаетенең тарихы менә шушы була инде. Телеканал «Татарстан. Новый век» продолжает прямую трансляцию Курбан-Байрам, праздника жертвоприношения из Галиевской мечети. В своей проповеди Камиль Хазрат рассказывает о том, что Курбан-Байрам – это праздник покорности Аллаху. Слово «курбан» означает «приблизиться», «быть ближе». Жертвоприношение в исламе является одним из видов поклонения. Муфтий Татарстана также подробно рассказал об истоках праздника, который, как мы упоминали ранее, восходит к истории Ибрагима, пророка Ибрагима, которого Всевышний назвал своим другом. И Камиль Хазрат остановился на аятах суры Саффат и объяснил их смысл. В них пример великого пророка — это готовность жертвовать самым дорогим ради довольства своего Создателя. Муфтий Татарстана также отметил, что мусульманин должен иметь 5 видов верности. Верность Аллаху и Корану, сунне пророка, умме и родине, семье и данному слову. Гайша аннан: "Раббыбыз синең кылган һәм кылыначак гынахларыңны кичергән инде. Син үзеңне ник шулай газаплыйсың соң?" дип сораган. Сөйкле пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи вассалам булай дип җавап биргән: "Әллә мин аңа рәхмәтле булырга тиеш түгелме?" Менә без дә шушындый турылыкка омтылырга тиеш. Бер вакыт Расулыбыз саллаллаһу алейхи вассалам Госманны радиллаһу анху Мәккәгә мушриклар белән сөйләшергә илче итеп җибәрә. Элек килешенгәнчә Госман мушрикларга Мәдинә мусульманнарының гомрә кылырга теләкләре барлыгын әйтә. Ләкин бу үтенечне мушриклар кире кага. Һәм Госманның радиллаһу анху үзенә таваф ясарга тәкъдим итә. Менә хәзер һәркем үз-үзенә җавап бирсен әле. Әгәр дә сезнең җитәкчегез, дин кардәшләрегез, яки милләттәшләрегез, яисә якташларыгыз нинди дә булса уртак мәсьәләне хәл итү өчен сезне каядыр илче итеп җибәрсәләр, сез үз мәнфәгатьләрегезне өстен күрерсезме әллә тапшырган әманәткә тугры калуыны сайларсызмы?
Синең мәсьәләне хәл итәбез, сине монда җибәргән җәмәгатьнекен юк диләр сезгә. Менә кайда вәсвәсә. Шуңа нәрсә дип җавап бирергә? Шәхси һәм милләт ихтияҗларын бер бизмәнгә куйсак, кайсы саллырак булыр икән? Бу хәлдән һәркем үз намусы кушканча чыга инде. Госман радиллаһу анһу шушындый хәлдә калгач, пәйгамбәргә хыянат итми, Расулыбыз саллаллаһу алейхи вәсәлләм Кәгъбә янында таваф кылмыйча, мин дә аны эшләмим. Бәйтуллаһка мин бары тик аннан соң гына керәчәкмен. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи вәсәлләм кабул ителмәгән җирдә миңа да урын юк дип әйтә ул. Менә шушы була инде шин күңелдән ярату, бирелү, хезмәт итү. Менә шушы була шин дуслык һәм тугрылык. Сезнең Госман радиллаһу анһу кебек тугры дусларыгыз бармы? Расулыбыз саллаллаһу алейхи вәсәлләм өчен аның сахабалары, хатыннары һәм балалары, туганнары, дуслары, кардәшләре гомерләрен бирергә дә җәлләмәгән. Ни өчен? Мәсәлән, Гумар ибн Хаттабны искә алыйк әле. Ул Мөхәммәдне зәһәр ашу белән, бөтен җаны тәне белән күрә алмаган. Ул пәйгамбәрне дә, мусульманнарны да әзәрлекли, аларны кыса, җәбәрли, хәтта үтерергә ният кыла. Ләкин Коръәннең камил сүзләрен ишеткәч, Мөхәммәднең игелекле һәм гаделлеге алдында баш ия. Аны Аллаһының илчесе итеп таный. Тагын бер мисал. Пәйгамбәрнең дошманы Абу Җәһилнең улы Икрима. Аны әтисе мәҗүсилектә, пәйгамбәргә каты нәфрәттә тәрбияләгән. Ләкин пәйгамбәрнең гүзәл холкын, ихласлыгын, көчен, хикмәтен күреп, ул исламны кабул итә һәм пәйгамбәрбез янында батыр бер сугышчы була. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи вәсәлләм ана шулай дошманнарын үзенең тугры дусларына һәм ярдәмчеләренә, динебезнең арысланнарына һәм каһраманнарына әйләндерә. Алар белән бергә Аллаһ юлында сугышларга чыга, динне тарата, гадел, көчле, ахлаклы, ихлас, мәрхәмәтле булганга кешеләр аңа иярә, аны ярата. Сахабалар дөнья рәхәтлекләреннән баш тартып, үзләре өчен бер генә мизгелгә дә шикләнмичә Аллаһ илчесенә тугрылыкны сайлыйлар. Алар үз язмышларын аның белән бәйлиләр. Кирәксә, аның хакына гомерләрен дә, байлыкларын да кызганмыйлар. Бер вакыт Мәккә мушрикләре Хубайб исемле бер яшь мусульманны тотып ала. Аны дар агачы янына китерәләр дә үлем җәзасы алдыннан сорыйлар. Үлемнән котылу өчен Мөхәммәд пәйгамбәрне синең урынына үтертергә риза булырсыңмы? Теге Расулыбызны асу түгел, мин аның аягын шәнәшкәгә кадалуын да теләмим дип җавап биргән. Шул вакытта мушрикләрнең бер җитәкчесе, мин гомеремдә бер тапкыр да үзләренең башлыкларын шулай яклаганнарын күргәнем юк иде әле дигән. Менә безгә нинди сабак. Бүгенге заманда шундый хәл мөмкин микән? Безнең халык һәм милләт хакына җитәкчеләребезгә тугры һәм ышанычлы таяныч булырга, ярдәм күрсәтергә әзерме? Әллә милләт язмышына битараф булып, һәркем үз мәнфәгатьләрен генә кайгыртып, минем монда эшем юк дип яшәргә телиме? Хәтерләсәгез, Ибраһим алейхиссәламны иман китергәне өчен яндырырга телиләр. Шул чакта учакны сүндерәм дип бер кырмыска авызына кабып су ташый торган булган икән. Әллә син шушы утны үзен сүндерермен дип өметләнәсеңме дип аптырыйлар аңа. Кырмыска ни дип җавап биргәнен беләсезме? Юк, мондый зур учакны сүндерә алырмын дип уйламыйм. Ләкин Аллаһ миннән кешеләр пәйгамбәрне утка салганда син нишләдең дип сораса, минем акланыр өчен җавабым булачак. Мин аңа: "Эй Раббым, көчемнән килгәнчә пәйгамбәрне коткару, хакыйкатьне яклау өчен барын да эшләдем һәм башкаларга үрнәк күрсәттем" дип әйтәчәкмен ди. Уйланыгыз әле, дин кардәшләрем. Татар бер-берсен бик шәп итеп танкыйтли белә, бер-берсенең ялгышларын күзәтеп тора, шуңа төртеп тора. Милләтне һәм динне үстерү өчен үзеннән нинди өлеш кертә? Әллә барысын да җитәкчеләргә генә селтиме?
Курбан В бәйрәме проповеди безне шушы муфтий Республики күркәм Татарстан мисаллар также аша рассказывает изге истории мөһим о төшенчәләр преданности турында и уйланырга өнди. верности сподвижников Пәйгамбәрбез по отношению к пророку Мухаммад саллаллаху Мухаммаду, алейхи да вассалям, благословит его Аллах и «Ман ваджада приветствует. саатан фалям юдахи, Муфтий побудил фаля задуматься над якрабан этими мау историями фурьяна». и призвал нас, Кемнең современных мөмкинлеге мусульман, булып та поддерживать друг корбан друга шалмаса, в благих начинаниях. мәчетебезгә якынлашмасын ди. Һәм Аллаһка мең шөкер, бүген безне корбан шалырга беркем тыймый. Дин иреге бар, мәчетләр төзелә, мәдрәсәләр эшли. Бөтен авырлыкларны Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям, аның сахабалары, безнең әби бабаларыбыз үз башыннан кичергән инде. Милләт үсеше өчен тоткарлыклар юк. Татар мусульман булып яшәү өчен бөтен мөмкинлекләр бар. Ә өммәткә һәм милләткә тугрылык бармы? Әйе, мусульман кешесе өммәткә дә, үз халкына да, ватанына да тугры булырга тиеш. Чөнки аңа Ходай үзе теге яки бу җирлектә туарга һәм күп милләтләрнең берсен дәвам итәргә насыйп иткән. Безнең бабаларыбызга да ул шул ук язмышны язган. Шуңа күрә аларның хәтерен саклау йөзеннән Раббыбызның тәкъдиренә шөкер итеп, без ватанны да, милләтебезне дә яратырга, сакларга, аларның иминлеге өчен хезмәт куярга, аларны алдынгы итәргә тырышырга тиеш. Яралтучыбызның ышанычлы дусты Ибраһим алейхиссалам да үз халкына һәм ватанына тугры булган. Ул Аллаһка туган иленә иминлек һәм ризык сорап дуа кыла торган булган. Моны Раббыбыз үзенең китабында да әйтеп үтәргә лаеклы санаган. Астагъиду биллаһ. Ва из қала Ибраһим Рабби җ'аль һаза баладан амина варзук ахлаху мин ас-самарати ман амана минхум биллаһи вал яумил ахир. Вакытында Ибраһим алейхиссалам: "Эй Раббым, бу урынны, ягъни Мәккәне иминлек шәһәре ит. Анда яшәүчеләрнең Аллаһка һәм ахират көненә ышанганнарын төрле җимешләрдән ризыкландыр" дигән иде. Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям бер хадисендә: "Куллукум раин ва куллукум мас'улун ан раиятихи." Һәр кайсыгыз көтүче һәм һәркем үз көтүе өчен җавап бирә. Кемнәр өчен җавап бирергә тиеш булса, шулар өчен җаваплы дигән. Көтүче көтүен таралып китүдән һәм явыз җенлекләрдән саклый. Гаиләбез, ил дәүләтләребез, милләтебез тарала икән, без нинди көтүче? Аллаһ Раббыбыз Коръәни Кәримдә әйтә: "Я әйюһәлләзина аману қу анфусакум ва ахликум нара ва қудуһа ан-насу вал хиджара." И иман китерүчеләр, әмерләрне тотып, тыюлардан тыелып, үз-үзләрегезне һәм гаиләләрегезне уттан саклагыз. Башка утларның ягылуы утын булса, аның ягылуы кафир кешеләр һәм бик тиз кабынып, бик күп яндыра торган күкәрт ташлар. Димәк, ир кеше гаиләсен җәһәннәм утыннан, ягъни төрле бозыклыклардан саклаучы булырга тиеш. Хатын-кызларыбыз алдында торган бурыч та бик мөһим. Алар исламның асыл кыйммәтләрен һәм милли гырыф-гадәтләрен саклап калучы аналар. Алар милләтнең йөзе, гаиләнең җаны, тәрәгә нуры һәм җылысы. Һәр милләт үзенә яшәү көчен гаиләдән таба. Гаиләдә киләчәккә агып баручы шишмәнең башы. Кыз тәрбияләү тулы бер буын тәрбияләүгә тиң. Чөнки ул балаларын үзе алган тәрбия буенча тәрбия кылачак. Улларыбызны булачак ирләр, кызларыбызны булачак әниләр итеп тәрбиялик. Туган телебездә фикерле, татарча сөйләшә торган, иманлы нәсел калдырырлык итеп үстерик үзләрен. Мөхтәрәм милләттәшләр, мусульман кешесе өчен тагын бер мөһим төшенчә бар. Ул да булса аманат. Аманат ул ышанып тапшырылган әйбер. Аманат ниндидер мөлкәт тә булырга мөмкин. Сер дә ул, килешү дә, биргән вәгъдә дә аманат була. Аларның барысына да мусульман кешесе тугры булырга тиеш. Аманатны сакламаган, аңа хыянат иткән кешегә хаин диләр. Ягъни татарча хыянатчы була. Аманат белән хыянат капма каршы төшенчәләр. Аманатка хыянат итү ышанычны акламау дигән сүз. Мондый гамәлләр безнең динебездә харам санала. Мусульман кешесе ышанычлы һәм җаваплы булырга тиеш. Шул чак аңа эшне дә тапшырырга була. Акчаны да курыкмыйча бурычка биреп була. Җаваплы вазифага да билгеләп була.
Һәм ул шушы зур җаваплы вазифаларын намус белән башкара, үзенә тапшырган иҗтимагый байлыкларны һәм хокукларны саклый. Җаваплы эшкә билгеләнү дә үзенә күрә әманәт булып тора. Чөнки сиңа аны ышанып тапшырганнар икән, синең бурычларың барлыкка килә һәм синең белән килешү төзәгәннәр дигән сүз. Килешүләрне үтәү турында хәтта Коръәндә дә әйтелә: "Я әйюһәлләзина аману ауфу бил уқуд". И иман китерүчеләр, үз арагызда тугры сүз бирелгән әманәтләр һәм мугамәләләр белән бәйле бөтен килешүләрне җиренә җиткереп үтәгез, дип әйтте Раббыбыз. Аллаһның әмере бу, газиз милләттәшләр. Үзегез биреп тә бозган һәр сүзегез, һәр антыгыз һәм вәгъдәгез өчен, үзегез кул куйган һәр килешү өчен, ышанычны акламаган өчен кыямәт көнендә җавап тотасы булачак. Раббыбызга биргән сүзләрен бозган адамнар турында Коръән булай ди: "Ваман а'рада ан зикри фа инна лаху ма'ишатан данка ва нахшуруhu яумал қиямати а'ма". Кемдә кем минем зикремнән йөз чөерсә, аны дөньяда да, кабердә дә авыр тормыш көтә. Кыямәт көнендә исә сукыр рәвештә хузурыбызга җыячакбыз. Расулыбыз эшләр булдыксыз һәм ышанычсыз кешеләргә тапшырыла башласа, кыямәт сәгатен көтегез дип кисеткән. Күрәсез, әманәткә тугры булу нинди мөһим икән. Димәк, ышанычсыз мусульманның иманы да ышанычсыз һәм зәгыйф. Коръәндә булай әйтелә: "Я әйюһәлләзина аману ла тахуну Аллаһа вар расула ва тахуну аманатикум ва антум та'ламун". И иман китерүчеләр, белә торып, Аллаһка һәм аның расулына хыянат итмәгез, арагызда булган әманәтләрегезгә дә хыянат итмәгез. В Галеевской мечети продолжается проповедь, и в этой проповеди муфти Хазрат затронул актуальные проблемы общества, в том числе верность нации и родине, верность своей семье, воспитание детей, верность данному слову. Ибо Всевышний сказал: «О верующие, выполняйте обещания». Татарлар юнсез икән дип, безнең белән эш итмәсләр, яратмаслар, бөтен бер кайчан берни ышандырмаслар. Аллаһу Тәгалә сүзләренә тугры булган иң бөек зат. Ул вәгъдәсен бозмас. Кыямәт көнендә ул һәр кемгә үзе вәгъдә иткән әҗрен дә, газабын да бирәчәк. Аларның хакларын Раббыбыз Коръәндә ап-ачык итеп күрсәтә. Иман, намаз, ураза, закат, хаҗ, игелекләр җәннәткә илтәләр ди. Ширк, гайбәт, зина, риба, сихр, харам, мехрибансызлык, алдау, җинаятьләр җәһәннәмгә юл ди. Һәр нәрсәнең үз хакы бар, җәмәгать. Һәр нәрсә өчен түләргә кирәк. Ә җәннәтнең хакы Худайга тугрылык. Мөхтәрәм дин кардәшләр, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән: "Инна Аллаһа ярфау бихазал китаби aqwaman ва ядъу бихи ахарин". Аллаһу Тәгалә Коръәнгә тугры булган халыкларның дәрәҗәсен күтәрәчәк. О аның китабыннан ерак торган халыкларның байлыкларын киметәчәк. Мин дә тугрылык турындагы ваазымны шушы хадис белән тәмамлыйм. Раббыбыз милләтебезгә иманлы, ышанычлы һәм тугрылардан булырга насип әйләсә иде. Бәйрәм намазларыннан соң без барыбыз да Раббыбыз ризалыгы өчен корбаннар шалырга таралышырбыз. Аллаһу Тәгалә шалган корбаннарыбызны, кылган дугаларыбызны, барлык яхшы гамәлләребезне кабул итсен. Гыйбадәтләребез өчен савапларын арттырсын. Ике дөньяда да үзенең шиксез мәрхәмәтен насип әйләсен. Хөрмәтле дин кардәшләрем, хәзер акрын гына сафланып, без гаит намазыбызны укыйбыз. Гаит намазыбыз 2 рәкъгаттан тора. Беренче рәкъгатта Субханака дуасыннан соң 3 тапкыр тәкбир китерелә. Шуннан соң дәвам итәбез. Икенче рәкъгатта сүрәдән соң яна 3 тапкыр тәкбир китереләчәк. Шуның белән безнең намазыбыз тамам булачак. Сәламнан соң без тагын 3 тапкыр ташрик тәкбирне китерәбез. Шуннан соң хутба укылачак. Дуа, сүрә һәм дуа, шуның белән безнең бәйрәм намазларыбыз тамам булачак, җәмәгать.
Казан мәркәзендәге Галиев мәчетендә гаит чараларының бер өлеше мөфти хәзрәт Камил Самигуллинның бәйрәм вәгазы төгәлләнде. Хәзер инде Аллаһ йортында бәйрәм намазы вакыты. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Аллаху акбар. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر الله أكبر سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر Хәзер күргәнегезчә гаит намазын Галиев мәчетендә мөфти Камил хәзрәт Самигуллин үзе алып бара. Галиев мәчете Татарстанның тарихи гыйбадәтханәсе. Әлеге тарихи урында бүген үзенчәлекле гаит. Ул коронавирус пандемиясе шартларында, аннан саклану чараларын үтәп башкарыла. Күрәсез, гыйбадәт кылучылар ара калдырып урнашкан, шунлыктан мөселманнар мәчет ишендә генә түгел, аның ишек алдында да җыелган әлбәттә. Аларның һәрберсе битлектән һәм шәхси намазлыклары белән. Сәламәтлек Аллаһтан әманәт, ягъни аны саклау безнең бурычыбыз. Шуңа күрә бүгенге гаит уку таләпләрен барыбыз да үтибез. السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد
سبحان من Гадәттәгечә تقدس бәйрәм намазы ذاته төгәлләнгәннән соң والزوال. бәйрәм хутбәсе әйтелә. Аны да мөфти хәзер үзе әйтә. Исегезгә төшерәбез, Татарстан Яңа гасыр телевизион каналы Корбан гаетен тарихи Галиев мәчетеннән турыдан-туры трансляцияли. Ишетүгезчә, күрүгезчә мөселманнар да хутбәдәге тәкбирләргә кушыла. Аллаһ бөек, Аллаһ бөек, Аллаһтан башка илаһ юк. Аллаһ бөек, бар мактаулар Аллаһка гына. Әлбәттә, Аллаһның Рәсүле Мөхәммәд пәйгамбәр сөннәтенә ияреп, аның үрнәгенә омтылып бергә әйтелгән бу сүзләр гаит намазындагы бәйрәм рухын арттыра, бирегә җыелган мөселманнар арасындагы бердәмлек рухын ныгыта. الله أكبر ولله الحمد سبحان من أكرم عباده المؤمنين بالشهور والأيام الفصال وأوجب في هذه الأيام على الأغنياء الحج والطواف بالبيت المكرم عند الكبير المتعال الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد نحمد الله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن Муфти له Татарстана в ولي настоящий момент من продолжает الذل праздничную проповедь. والتكبير. Каноническая часть проповеди, хутба, всегда ведется на языке священного Корана. وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله شفيع العصاة في يوم الجزاء بأمر الله الكريم المتعال صلى الله تعالى وسلم عليه وعلى آله وأصحابه الموصوفين بأحسن الأخلاق وأطيب الأحوال يا أيها الناس اعلموا أن يومكم هذا يوم شريف وعيد لطيف للخواص والأعوام يوم عظيم قدره للأنام عظموا هذا اليوم بالإنعام والإحسان وإصال الأرحام إن الله تبارك وتعالى أوجب علينا النحر بقوله وانحر وأمر خليله بذبح ولده الأشهر وأفدي بكبش Гаит барышында тәгбир сүзләре ирләр тарафынан кычкырып әйтелде. Биредә мөслимәләр юк, тик без дә бер сүзсез Раббыбызны улылау сүзләрен әйтергә хукуклы. Тик бар тавышка кычкырып түгел, ә иштән генә. Аннары Корбан гаете көннәрендә һәр намаздан соң әйтелә торган тәгбирләр бар. Аларның иштәлеге дә бүген мәчеттә яңгырый торганнарныкы кебек мыраман. Да, согласно сунне нашего благословенного пророка, в дни праздника Курбан-Байрам произносятся слова возвеличивания Аллаха после каждой обязательной молитвы. Это очень простые для запоминания слова и повторяют сегодняшние такбиры. Аллаху Акбар, Аллаху Акбар, ля иляха илля Аллаху Акбар, валилляхи лхамд. Что в переводе на русский язык означает «Аллах превыше всего, Аллах превыше всего». Нет божества, кроме Аллаха, и Аллах превыше всего. Аллах превыше всего, и Аллаху принадлежит вся хвала. Такбиры говорят и мужчины, и женщины. И, как вы уже заметили, лейсера мусульманки произносят про себя, а мужчины в полный голос. Начали мы произносить такбиры еще вчера, после утреннего намаза, и завершим после аср намаза, то есть на 4-й день праздника. Получается, что произнести такбиры всего 23 раза. Аңлатуыгызга рәхмәт, Роман Стас. الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم السميع العليم. Гаеттәге ике хутба арасындагы вакыт Аллаһның Рәсүле Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең хадисендә дугалар кабул була торган вакытның берсе буларак китерелә. Шуңа күрә имам Мөфти Камил хәзрәт үзе дә әлеге мөмкинлектән файдалана һәм мәчеткә килгән мөселманнар да аңа кушылып, үзләре генә белгән сүзләр, теләкләр белән Раббыларына ялварырга мөмкинлекләре булды. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد من صلى وصام اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد من قعد وقام صل وسلم عليه وعلى جميع الأنبياء Возможно, большинство собравшихся в мечети не понимает арабский язык, но они внимательно слушают, поскольку это является предписанием нашей религии. Мудрость этого правила заключается в уважении к назиданию. Qurban гаете без мусульманнарның иң зур бәйрәме, иң кунакчыл, иң юмарт һәм иң мөһиме кеше гомеренең кагылгысыз булуы турында искәртүче көн. Коръән аятләреннән билгеле булганча, Ибраһим пайгамбар үз вәгъдәсенә тугры калып, улы Исмагыйль галәйһиссәламны курбанга китермәкче булганда, Аллаһ аны куй белән алыштыра. Кеше гомере кагылгысыз. Аллаһка бәндәләрнең бер-берсенең кан түгүе кирәкми. Әлеге бәйрәмнең кыскача мәгънәсе әнә шундый. Галиев мәчетендә мөфти Камил хәзрәт Самигуллин вагаз хутбаларының икенче өлешен дәвам иттерә. Ул фақат гарәпчә генә Коръән телендә алып барыла, биредә дугалар, Коръән аятләре яңгырый. يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله العلي العظيم الحي القيوم يذكركم واشكروه يزدكم واستغفروه يغفر لكم ولذكر الله تبارك وتعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأعظم وأتم وأكبر الله سبحانه وتعالى قربانlarыбызны кылган намазларыбызны, садакаларыбызны кабул итсен, бәйрәмнәребез мубарак булсын. Гает чаралары төгәлләнү алдында инде намаз һәм хутбалар төгәлләнде. Коръән укырга мөфти Камил хәзрәт безнең Сәйид Камал кардәшебезне чакыра. Инде дуганы безнең республикабызның баш казые аңлавымча Җәлил хәзрәт Фазлыев укыячак. ربي هب لي من الصالحين فبشرناه بغلام حليم فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين فلما أسلم وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين إن هذا لهو البلاء المبين وفديناه بذبح عظيم وتركنا عليه في الآخرين سلام على إبراهيم كذلك نجزي المحسنين إنه من عبادنا المؤمنين صدق الله العظيم سبحان ربك رب Хафиз Сәйид العزة Камал Сөйенов ничек татар макамы белән Әс-Саффат сүрәсе аятларын укыды.
Коръәннең әлеге 37-нче сүрәсендә тәүхид, бер Аллаһлыкка инану, кыямәт көне, җәннәт нигъмәтләре, җәһәннәм газаплары, төрле чорларда һәм төрле халыкларга җибәрелгән Аллаһның Рәсүл пәйгамбәрләре турында бәян ителгән. Әс-Саффат сүрәсе 182 аяттан тора. Barcha xata kimçiliklərimizni ğafil qılıb, özünün fazla rəhmətin bilə bizlərdən qəbul etib alsan idi. Anda bulğan əzir savablarını qələmgə rəhmət üçün cibərilmiş Peyğəmbərimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in ruh şəriflərinə erişdirib, qiyamət günündə şəfəqətlərin barçalarımızға da nasib eyləsən idi. Davuz Adam aleyhisselam'dan avız xavar azaqlıqlarını erişdiriklərini şad qılsan idi. Davuz Adam aleyhisselam'dan alıb bu günkə qədər yer yüzünə gelib gitken barlıq mümin Müslüman qardaşlarımızın ruhlarını erişdiriklərini şad qılsan idi. Şuşunda kelib qollarını көтәріп, әмин deyib sindən dağamət etib duruşlardan, dağa ketib yatırışı vəfat olan barlıq doğanlarının, əti ənilərinin, əbi babalarının, yürək yemiş balalarının, nikahda olub da dünyadan ötken xələz cihidlərinin, dağadan taşlamağız deyib əsiyət etken dostlarının, danışlarının, yaxınlarının, kürşülərinin, barçalarının da ruhlarına dağa etib şad qılsan idi. Allah'ını bizlərdən riza qılsan idi. İlk günlərimizə, canlarımızға, ailələrimizə tanışlıq, tənlərimizə sələmətlik, manğay gözlərimizə nur, qalib gözlərimizə nur verib, özümüzün, balalarımızın, ınıqlarımızın, yetəkçilərimizin көңілләренә тәүфиq, hidayət verib, yaşıtırğan dünyalarımızın İslam dünyası qılsan idi. Özünün quşqanlarını ötəb, diğanlarından tıyılıb yaşaylarımızı nasip qılsan idi. Qalğan qımırlarımızı xeyirli qımırlardan qılıb, dillərimizə, көңілlərimizə sabırlıqlar verib, özün riza bularlıq etib ötöylərimizi nasip qılsan idi. Ya Rabbim, şu şəcəylərimizni, gələcək yana güzlərimizni, gələcək yana qışlarımızı xeyirli cəylərdən, xeyirli güzlərdən, xeyirli qışlardan qılıb, biz bəndələrinin bilib, həm bilməyib olan günahların qafu qılıb, əfətlərdən, xavuf xətərlərdən, bələ qazalardan emin qılsan idi. Ya Rabbim, özünün xeyirli, şifalı, mərhəmətli yanğırların bilə, üsümlüklər haqqına, hayvanlar haqqına qırlarımızı da soğarsan idi. Ya Rabbim, qırlarımızda üstüb gelgən igənlərini də yoğaltularsız, madurğuna etdirib, ziyib alularımızı nasip qılsan idi. Ziyib alğandan sonra üzümüzə nasip niğmətlərdən qılıb, ilkin tınışlığında, ailə tınışlığında, şadlıq, siyiniş, quanış bilə, özümüzə kullanılarımız nasip qılsan idi. Yetəkçilərimizə də xeyirli qımırlar verib, xeyirli sələmətliklər verib, öz orunda işlərini sağlıq, sələmətlik bilə, özün riza bularlıq etib, barularını nasip qılsan idi. Qalğan qımırlarımızı başlarımızın xeyirli qımırlardan qılıb, dillərimizə, göngüllərimizə sabırlıqlar verib, özün rizalı bularlıq barularını nasip qılsan idi. Aqtıq soluşlarımızda la ilahə illallah Muhammed Rasulullah deyib qızırına barıb, aqtıq qornar və cənnətdə qılsan idi. Şu yana şıqqan avrularını da xavuf xətərsiz yengillik bilə ötkərülərimiz nasip qılsan idi. Allahümme Rabben nasi yəsibil bəşə işfiyəntə şəfi şifaa illə şifauka şifaan liğadir saqama Rabbena adina fid dünya həsənətən və fil В Галеевской мечети завершаются праздничные мероприятия. Мы слышим последние слова мольбы, которые проговаривает Джалиль Хазрат Фазлыев. Он попросил Всевышнего Аллаха о мире, процветании и благополучии в наших семьях, домах, родине и во всем мире. Кадерле дуслар, Казанның тарихи бистәсенең бизәге Галиев мәчетеннән Курбан бәйрәменең турыдан-туры трансляциясын карадыгыз. Бәйрәм иртәсен безнең белән каршылаган Казан Ислам университеты мөгаллиме Роман Шамил улы Зиякаевка рәхмәтебезне ирештерәбез. Аллаһ сездән разый булсын, хәзрәт. Аллах разы булсын, Курбан гаете белән тәбриклим. Еще раз поздравляем всех с Курбан Байрам и желаем вам всех благ. Сезне тагын бер кат ихластан Курбан гаете белән тәбриклибез. Бу бөек бәйрәмне бер-беребезгә игътибарлы булып, якыннарыбызны бүләкле итеп, Раббыбыз ризалыгына ирешердәй дәрәҗәдә үткәрик. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.